Быел җәй башында бәя артуны яшелчәне читтән кайтару белән аңлаталар. Димәк, үзебездә үстерелгәне 2 айга җитеп бетми дигән сүз. Җитәр иде дә саклау урыннары җитешми. Нәсим Дәүләтшин исә Көньяк төбәктәге фермерлар белән дә уртакка яшелчә үстерә. Анда быелгы уңышны сату башланган инде. Юкта бәрәңгенең бәяләре төште. Пока әле безгә килеп җиткәнче, байтак вакыт. Үстерүчедән тормый бит. Бүген көндә менә сәүдә нокталары бөтен бәяне тота. Аларга менә бүген көндә кыйбат бәя кирәк, аларны тота. Сентябрьләргә Алла берса төшердем мин, мондый бәяләр булмаячак. Менә Краснодарда бүген көндә уже 8-12 сумга төшкән. Астраханда пока 15 белә тора. Ул Волгоградларга якыная башлагач бар төшә инде. 10 ел белән чагыштырырлык теге 100% 10 ел түгел бит инде, в любом случае. Менә Татарстанда гына күпме фермер сугарыла торган мәйданнары бар, бәрәңгеләре бар. Булыр дим мин, булыр Алла берса. Өметләнек яхшыга, начары булмасын.